Казансу янындагына да 620 пычранган урын ачыкланган. Татарстан елгаларының һәм сулыкларының экологик торышын яхшырту проектының беренче нәтиҗәләре шундый. Яр буйларындагы чүплекләрне кышын елга буена кар ташлауны ничек бетерергә, яшәү өчен мөһим булган елга суының чисталыгын ничек сакларга. Белгечләр шушы проблемаларны хәл итәргә тырыша. Экологлар Казансу яры үзәнлегенең торышын һәр даим тикшереп тора. Куйбышев сусаклагычын туендыручы елга безнең су чанагы гел пычранып тора. 620 шундый урын табылган. Торбалардан аккан суларның торышы тикшерелә. Суның чисталыгына анализ алына. Торбалардан аккан пычрак сулар оештырылган күренеш буларак бәяләнә. Әмма диффузия суларын ачыклау кыенрак. Алар нигезендә яңгыр яугач, язын кар эрегәч, урман кырлардан агып төшеп җыелган пычрак сулар. Алар елгага шулай ук зур зыян сала. Диффузия суларын табу кыенрак. Моның белән Рус географик җәмгыяте шөгыльләнә. Битараф булмаган казанлыларны да ярдәмгә чакыралар. Собирается экспедиционная группа в количестве до 6 человек. Зур булмаган экспедиция төркеме җыела. 6-шар, 2-шәр, 3-шәр кеше елга яры буйларыннан үзәнлекләрнең торышын тикшерәләр. Казансуга кыя торган елгаларны да шулай итеп күзәтәләр. Бу җентекле мәгълүмат җыярга ярдәм итә. Әлеге мәгълүматларга сыңыннан экологлар һәм галимнәр анализ ясый. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Линар Гизатуллин, Татарстан яңалыклары.